Күптән түгел минем кулыма менә шушы китап килеп эләкте. Ул әле яңа гына дөнья күрде. Ул безнең Габдулла Тукай бүләге лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе профессор Махмуд Нигъматҗановның «Народ достоин подлинного искусства» дигән китабы. Бу китапны укысаң, бөтен татар музыка тарихы күз алдына килә. Монда бөтенесе язылган, монда аның статьялары, төрле елларда язылган мәкаләләре, монда аның татар музыка тарихы, сәнгать тарихы. Чөнки ул аның башында тора, шушы татар музыка сәнгатенең башында торган кеше. Һәм моны укыганнан соң аның тормыш юлы, нинди катлаулы, авыр татар юлын үткән бу шәхес дигән фикергә киләсең. Татар җаны нинди авыр татар җаны, нинди катлаулы, нинди төрле ул татар җаны дигән фикергә киләсең. Һәм шушы китап чыгуга сәбәпче Звезда Поволжья газетасында филология фәннәре кандидаты, музыка белгече, музыкант Сәйдәш Гарифуллинның энциклопедия дип аталган бик зур статьясы чыкты. Бу статьяны укыган кеше, бу макаләне укыган кеше битараф кала алмастыр дип уйлыйм Махмуд абыйның язмышына. Чөнки ул аның гына язмышы түгел, ул безнең татар язмышы. Һәм инде аның үзенең язмышы да монда, аның үзенең язмышында, безнең татар язмышында 11 яшьлек малай әнисен җирләгәннән соң 1941 елның июль айы була, фашистлар лагерына эләгә. Шушы тоткынлыкка эләгә. Шушы лагердан ничек итеп кутылып, ватанына кайтырга, Донбасска фронт линиясын үтеп, ул чыга һәм үзенең ватанына, үзенең тарихи ватанына, Казанга кайтырга ашыга. Менә шушында ул алган һөнәре, балачакта алган һөнәре, сапожник һөнәре аңа тамагын туйдырырга ярдәм итә. Ул Казанга кайта, Юдино тимер юлчылар училищесына укырга керә, тимер юлчылар һөнәрен үзләштерә, машинист ярдәмчесе булып эшли. Аннан соң Мәскәүгә барып, Мәскәү тимер юлчылар техникумына керә, аны тамамлап тимер юлда эшли, озак кына машинист ярдәмчесе булып эшли. Һәм шул ук вакытта Ленин исемендәге Мәскәүдәге музейга йөреп, анда бик күп сәнгать эшлеклеләре, шагыйрьләр, язучылар белән аларның чыгышларын тыңлый, алардан сәнгать турында бик күп белем ала. Һәм инде Казанга кайтып, аның бөтен теләге Казанга кайту була. Казанга кайтып, ул махсус үзлегеннән махсус белем алып, музыка грамотасына өйрәнеп, Казан дәүләт консерваториясына укырга керә. Һәм консерваторияны тамамлап, анда әле укыта да. Аннан соң ул Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясына эшкә килә, сәнгать җитәкчесе булып, анда эшли. Ул анда эшләгән вакытта беренче татар эстрадасы төзи, артистларны җыеп, яшьләрне туплап Мәскәүгә укытырга җибәрә. Һәм инде татар халкына бик кадерле булган исемнәрне атап үтсәк, Натан Рахлин, Олег Лундстрем, Анатолий Василевский һәм Виктор Деринг,
Менә бу Татарстанда ансамбльләр, музыка, эстрада ансамбльләре, музыка ансамбльләре, симфоник оркестрлар оештырган чорларда Мәхмүд Нигъмәтҗанов шуның башында тора. Байтак кына анда эшләгәннән соң Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел һәм әдәбият институтына, Фәннәр академиясенә эшкә килә. Фәннәр академиясендә эшләгән вакытта бик күп экспедицияләрдә катнаша. Татар халык җырларын җыя, аларны китап итеп туплап, китап итеп нотага салып дөньяга чыгара. Мөнәҗәтләр, бәйтләр, татар халык җырлары. Менә шуларны туплап, ул безнең кулыбызга, безнең буынга мирас итеп калдыра. Искиткеч шәхес, бик авыр тормыш юлы үткән кеше, аның кайларда эшләгәнен санап кына да бетерерлек түгел. Бик авыр язмыш кичергән кеше. Менә шушы китапны укыганнан соң, шушы мәкаләне укыганнан соң, без берничек тә аның янына бармый кала алмадык. Һәм берничә кеше аның янына юл тоттык. Мәхмүд абыйга барып, аның белән интервью ясадык. Бүген сезгә шуны тәкъдим итәбез. Мин бик шат менә шушындай зур күләмдәге кешеләр, мәгълүматлы кешеләр монда кунакка килгәннәр. Мин сезгә әйтергә тиеш беренче нәүбәттә мин алдым Табеевтан задание, yükleme түгел, ул задание алдым официально Татарстанның 50 елына әзерләргә бөтен татар музыка коллективларын. Бу кайчан 20-нче ел бит санала инде Татарстан төзелү елы булып, 50 елга була инде 70-нче ел. 70-нче елга әзерләргә. Мин бу эшне тотындым нәрсәдән? Bir yıl şaması men uzdırdım nindi halde muzika kulturası respublikalarda. Anda Soyuz respublikalar, bunda avtonomlar kirmeyin. Çünkü alarda bu muzika kulturası bulay keng күрсәтелми. Minda Прибалтика buldu, Ukrayna buldu, Kafkas buldu. Min Kuzağına getirdim indi halde tura müzik medeniyeti bizim ilde. Mena neye gerek buldu bu? Mena bizimizdeki halini karar için karar gerek mena bu respublikalarda halde. Onlar şahıslara bizim bilen. Tanıştırmanın bilen elbette anda koy bir faydalı məlumatlar da aldım ondan. Lakin Özbekistan işe kirişkə şimdi gördük, Özbekistan hələ bir küp əvir işlənməyən, işləsə əvirlər küp, işləyən əvirlər də var. Nasıl qoyulmağın bizdə muzika kulturası. Şundan sonra o Tatarstanın sənğətini göstərdiyi nəsədən ibarət. Ansambl, Tatar ansamblı. Ansamblga min programmalar işlədim. Tege respublikalardan, Ufadan kelgan bu tege kadrlarının faydalı programma yaşadık. Deriz anda bizden Zahid Haybabulin'nin tege baletları oldu, indi profesyonel baletları. Benim o plan işlerini bitmedi, çünkü ben uylagan idim. Bir ensemble program işlerine, bu Astrahan Tatarları, Sibir Tatarları, nefsisi 4 şunday ilişten turgan türlü Tatarlarının medeniyetini gösterge. Elbette Zahid abi bu işe hazır tüvelidir. Bu iş bugün de işlenmegen, kaldırılgan, kaysan bulagansın bilmeyin. Bu ansambl şu oldu. Onlar kalan kolektifler, simfonik orkestrlar değil bizim işte Allah işlere başladı. Onlar benim problemi kilip tuda
Estrada. Estrada bitinde bu vakitte 50'nci yıllarda indi ne şaktı bitken idi. Şularını ko'rsatish için pinik de var idi. Indi Tatastan'da endi sanatçılar keldi de bunda estrada sanatı şaktı zo'r üstte. Lakin ömürde de bir tapkırda Tatastan'da estradaga kadrlar hazırlanmagan. Hazırlanmagan. Bu turda oylamayanlar da kim hazır, kim nefesli bilek, fokus ko'rsataman, itami falanmi, alar chiqib sahnada endi alar qo'ydi başlarlar. Lakin men qo'ydim bunda maqsad o'zimizda Tataristonda o'zdirdim men bir necha oy. Bir yıl şaması konkurslar. Şu konkurslarda sayladım 14 kişi. 14 kişinin indi alarını bilesiz. Alar bizim Nogay Jigete Astrahan'dan Nur Muhammadov. Nur Muhammadov. Anları operanı bu inşa gitti sonra anları ikincisi, üçüncüsü İbrahimova. Klara gitti, İbrahimova и Rabiga. Bu kadrlar bilen men yaşadım estradный koncert. Estradный bu tarixte birinci tapkır fakat Tatar programması bilen işlendi. Estradını o 4 saatten uzun 4 katı gitti çünkü bir kupleler oldu. Bislar falanlar şunun arkasında o suzuldu azarak. Şu 3 koncert alar ikisi de vardı redden. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü 15.000 kişi kabul ettik biz. Bu konsertlarının uzunçalığı neden ibaret? Anda ofitsial ölüşü lojalarda bir kişi yok idi. Bir kişi yok. Bütün anda bir orun yok, bunda yok. Оказывается, нәрсе болған біздің обкомда отдел культураны қожасы екі рецензият жасаған. Ойлағандар ұздарға бұл националистический болашақ, çünkü saf Tatarşağına. Konцерт indi Dvoret Sport'ta. Алардың planları neydi болған мен қызықты ғой. Bu nega keldi Bichorin. Bu Qozonda bitimi? Qozon, biz ikki o'tirdik neda. General Bichorin bilan. Mana degan jigit bo'lib chiqdi u. KGB. KGB polkovnik, KGB onun bilan o'tirdik, qaradik, netdik. Chiqdi maqala. Zo'r konsertga sol talaplar shunda falan fasmatdan ketdi endi. Anları bu konsert oңайы bilan alar siyosat yasamoqchi endi borib chiqmadi. Chunki mening bütün narsaga javob hazır edi. Birinchi navbatdan kitobda bor u. Nishlab anda qatnasha Zulfat. Shoir. Nishlab anda qatnasha Shamakov. Men aytam Shamakov Lenin rol o'ynaydi. Народный артист SSSR men aytam. Atagisi publitsist. Men aytam sening ne hoqing bor? Tig'illarga bu masalaga. Men javob beraman. Men aytib bo'laga. Nima u? Uzoq adab kulturi. Shularni qisqa so'rashim menalar bilan. Men shunday hal bo'ldi, ne bilan, Dvoret bu sportda bu estradный kontsert bilan endi. Nechanchi yil bo'ldi ekan Mahmud abi? Bu nechanchi yil? 70-chi yil. Bu o'tindi. Niye? Anları bizim bütün konsertlar, bütün Moskvani biz nettiginde okupatsiyaladik. Bütün sahneler Tatarlardan turadi. Shunday hal bo'ldi. Anları bana shunday ne berdi Tabiyev tag'in bir
Biz ondan bik aylak münasebetdeydik. Çünkü min 20 yıllap ortağı bilen anda apkom bilen birge işledim. Anda böyle yetişen bir kişi var bir jigit var ya. Ama cemaate de simpatичный şulay etip onun bilen Abdabir meni bilen to'g'risincha do'stlarcha söyleyecek onun bilen. Aşık bütün meseleler. Şuna qarag'ash nettiginde bu konsertlar turunda diskussiya falan bo'ldi, ne bo'ldi, maqolalar bo'ldi, mening javob bo'ldi. O javobni men bek keskin ravishda berdim. Bu tege ne de var, ne tege kitapta var o. Menda var. Menda var. Menda var. Men onu orun kaldırmana var. Neden bu senin işte gör, bu benim işlerim. Народ достоин подлинного искусства деген kitap. Anlar bu подлинное искусство nasayken de bitirmek gerek. Подлинное искусствоны мен oyladım bu нәрсе келе. Bu bütün республикалар Совет шарында все-таки bizning xalqlar şaxtı көтерілді. Bu muzikal kültürü yağından. Birinci bulmayan жерде болды бетінде біздің республикінде бигерәк те алда болды. Bütün республикаларда да операларда келіп шықты, балетлар да келіп шықты, тегісі де, мұнысы да бик зор өзгерішлер болды. Bizde. Bu ko'lamda endi. Татарстанда albatta tag'in yuqoriroq darajada, chunki bizning bitta studiya bor, studiya bizning azarladik kompozitorlarni. Alarning da bit natijasi bunda endi ko'rindi. Anda tagi Jiganov endi operalar bilan bo'ldi. Anlara ko'rindi, anda balet ana aytdilar, o shin kompozitor bo'ldi, tagi ulishyanroq dedilar. Farid Yarulinni. İmiş. İmiş dünya ko'lamidan shunday muzika yazgan. Nettiler. Angar qaramadım men o'z fikrimni olib bardim alga. Biz bu konsertlarni o'tkazdik. Bek zo'r rezonans oldi bu voqea. Bu Soyuz ko'lamida voqea bo'ldi bu. Çakada men bo'ldim. Çaka KPSS o. Komünistler Partisi. Komünistler Partisi. Anda g'ajab menga munosabat shunday edi. Mana bugun ol Moskva konservatoriyasini tekshirib, tekshirsin manasan, chunki meni taqdim etdilar kimlar? Kogan bu figura номер 1 butun ilda, Yevropada. Ол представитель госкомиссияда işitmese. Anda за кафедрой теории истории музыки инде Московской консерватории не hem boşana institut var anda ikinci Moskov'da alar birlikte. Uzun sözünü kıskası bu mesela kim bulay yayıldı şunday zor ko'lamga avrildi. Menga tag'in bitlar boshqalarga Moskva konservatoriyasini tekshirdim. Maşallah. Maşallah. Yo'q, men aytaman, men boshqa biznikidan boshlayman dedim. Shulay etib Moskva konservatoriyasini baribir mening ortda qoladi deb bu masala kelajakda. Sakada men aralashib yashadim. Anda ikki kuratorlar endi sanatni ko'rgizadigan iпташтар var. Benim do'stlar bo'lib chiqdi, tura-bara. Bu voqea mana shuning bilan tamomlandi. Mening David kelganimda Sakatabeyev meni chaqirdi. Bu tantanani o'zdilar. Tantanani o'zg'ash hali menga tege o'zimning tege shogirdlarini azrak qara to'g'ri keldi. Chunki masalan ana ayttirmayman kimlar ekan falan jersi bo'lsa men qatnashmayman deydi. Şundi kişilerden tabıldı. Bu falan bulsa men qatnashmayman. Qatnashasın men aytam. Konkurensiyadan qo'rqdilar. Shulay ayttirib, alarni tura-bara alar o'ringa o'tirdilar. Har birisi o'z o'rnida o'tirgan tegish, ular o'tirdi. Anda Shakirov obisi bilan kelgani, obisi menga ko'proq ishadi o'zina qaraganda. Ularning qo'li qoldirmadi qozonda. Shulay ayttirib
О шофер болып кетті, шофер. Шофер, иә. Қиям абай. Ну, аның тауышы ғажап еді. Ескерткіш, иә. Ну, сал метрға кіші жетмесе. Иә. Да. Ешеріктер бізде жоқ еді. Болса, біз аларды түзмедік. Шылай тұрып. Табиев тарafından меңа тағын нендей, әнетіге татарша сөз жоқ бітәлі. Заказ болды. Менә бұл қатнашқан сәнға зәкәрләріне турында қысқа ғына, кішкене генә біліндей язырақ. Мақала. Мен мақала орнына бұл ғұмырым бойы ойланған әйер бір атнада жаздым мен аны. Мен аны айтам, бұл китап жазылған, ғұмырым бойы һәм бір атна. Татарстан музыкасы, музыкальный Татарстан деген кітабы. Менен көрген юқаныптың кіші Нешенші жылда екен, нетек? Yok көрсәтик әлі, Махмұт абай. Bu нешенші жылда шықты, Махмұт абай? Басы 70-ші ел бар. Мен бірінші битка қойдым кімне? Самодеятельный композитор Сайдашыны. Міне. Дирижер. Міне мында қойдым мен. Музыкантлар біле. Шуралі темасы. Фарид Ярулин музыкасы. Значит, Фарид Ярулин, міне екі кіші. Әтігі Алла, оланда 7-8 қоядар өз орнында. Қысқасы болды менің концепция татарской музыки. Басымнан алып, мына бұл соңына қаты әбіте, мұнда біте ұстады концертінде, мұнда бұл музыкалетлары тараларында, әлі олғақта бар еді. Мына бұл жүршілер, анда айырым кісілер, сен білмесің аларыны. Білем. Білесің мен? Мағытай білем, бұларын білесің Мына бұл Шакиров болды, бұл Сайдалы адам болды. Ұзын сүсті мына мұнда қысқа ғына Табиев мен бек зор рахмет айтты. Мұның ішінде. Барашы орнына нешлеп нашаркия қалса деп бәйләнді аларға. Мен айтам, біз бетен ойламаған ек, китап еттіріп шығарған. Қысқасы мына бұл шықты 2000 тираж болан бағай. Бұл келіп шықты менің қараш көріш татар музыкасының халі турында. Тарихы, шығанаға, дәрежесі амашқа. Мына шулай тұрып, тамамларға тиішеді ол 70-ші ел. Ол 70-ші елда 50 елік Совет властының. Совет властымында қойбір түрәлерге ұшамай. Çünkü parçalarına min çıkarıp attım da var ya da mini İsrail'den turan mega bir parça, ikinci parça, üçüncü parça. Bütün teknikler hazır o parçalar bilen tulgan. Aytırsın ne Oktyabr büyük Oktyabr revolüsyonu bulmagan. Tuttular da bir zaman SSR girbin Avusturlular nesege anda ne gelip ornuna tüge religiyotney pravoslavny ellenirse haşeret ne nersege o bugün de bütün yerde asılıp tura. Yok iki yaklajdı hana şu mu? Şu indi, şu bit. Kara kış. Ayı pravoslavny şu bit indi. Şokunlar atırgan. İki yakla iyi. Tatarın şokundarganları bilemi? Devletin ederek. Ayı. Қысқасы, мына шушындай вақиға болды. Апкомда ғына түгіл, Бешкөрін мені бек қаты яқлағандыр. Мен аны сезмедім. Çünkü мені бір кім тілтейілі меделеге. Шықыр. Демек яқлаған? Яқлағанды мен де яқламасқа мүмкін түгіл. Çünkü мен таянам. Октябрьский революция біріншіден, екіншіден Совет властарының законлары, нелері, фәлендері. Yanları халықтың қарашы біздің сәнғатқа. Мына шошындай қысқағына мәлімет мен берге тиіс едім сізге шошындай мұхтарам төгәрек үстелге. Екінші заявление. Татарша нешек заявлениені? Ғариза. Жоқ. Müracaat ма? Müracaat.
bu властька келген кішілер, мен аны қояда келімшек деп әйткен емелі. Алар мақсат қойғаннар татар музыкасын бітіріге. Анда бір бик әйбәт жігіт бар еді, министр культуры, индер шеберген татар жігіті бір 33-лерде. Аны қояда жіберділер бүтін республикаға, и Министерство культурада бір музыкант қалмады. Бу ниченче елларда булды икән? Атаң башы 70-нче ел бүтінсе. Шул турыда әле һаман. Шул турыда сүз бара. 70-тә кем булды? Хәтерлисезме сез? Мин әле тумаган. Тумаган. Әле ул турга җыйнады ягына. Узын сүзне кыскасы, менә шушындай хәлгә, буның хәлгә килеп туктадык. Министерство культурада bir профессионал қалмады. Болған бір кіші бар, аны алып аттылар. Қойдылар тылны тірген кішілеріне. Һәм икенче минем теге мөрәҗәгать сезгә. Бик зор хата, бу уйланып эшләнгән хата. Җинаят татар сәнгатенә. Хинаят та, җинаят та. Шагыйрьләрне куйдылар түрә иттереп. Шын шагыйрь. Гомердә бармас монда чиновничка. Бармый шагыйрь. Шагыйрь бит алар ирекле кеше, ирекле ул. Аннары ул фикерләргә дә ирекле, аннары ул амбициозный ул. Иреге булмаса. Ул амбициозный, әле бу профессиональный амбициозный. Бу аның хатасы түгел, аның хыянаты, җәнәсе түгел бу. Аның үзенчәлеге. Менә шушындай алар нишлиләр, алар тоталар, түрәләрне мактаусылар. Түрәләр турында алар үзләренең шигырьләреннән ясыйлар, бизнес эшлиләр. Түрәләр мактый, бер җүләр тотты да ана Тукайны өйләндерде инде бер хатынга, бер кызга. Шулаймы? Шул татар карап тора булды. Нәрсәсен яшыгар риза бит ул. Авызны шаптар. Операны әйтәсез. Тукай мәхәббәт операсын әйтәсез. Операны әйтәсез. Тукай мәхәббәте операсын. Опера инде аның анда өйләндерделәр бит аны. Син кая карап тордың? Мин ул вакытта булган булсам, белмим нәрсә эшләргә булыр. Кичә дөрес кенә сүзләр сөйләдем кичә теге Арша дип. Мин Аршаны бик аңа ихтирам зур. Мин әле Аршага укытып бирдем. Атна сайын татар телендә бөтен фәннәрдә. Пет колледжда. Беләм. Шулай иттереп менә бу җинаят булды бу татар сәнгатенә белә торып. Теге ул мишәрләрнең бик акыллары да күп. Бу мишәр шагыйрь булып җырганда ул аны куйды, әле инде бер ни итте. Бөтен теге ил буенча ул шагыйрьләрнең хуҗасы. Ул теге дитә инде. Менә шул уйлап тапты бит ул теге киленен тапты Тукайга. Барысы авыз җырып карап тордылар, Тукайны өйләндерделәр. Бу нинди ахмак булырга кирәк, нинди иттеләр. Менә барсы бу шаймый эшләре. Син аны бик яратасың, мен беләм. Ярату бер нәрсә, хакыйкать икенче нәрсә. Мәхмүт абый, ничек сез уйлыйсыз? Шушы урында менә тукталып бер сорау мөмкинме? Ничек сез уйлыйсыз? Бу аларның билеп эшләүләреме, яки булмаса белмишеме? Билеп булса, үз билдекләре беләнме, яки Мәскәү кушу? Алар бит бөтенесе Мәскәү куша диләр. Мәскәү куша диләр. Ничек уйлыйсыз? Менә бу мәсьәләдә ничек? Бу синең сорау бик урынлы. Чөнки Мәскәү куша мондай җүләрлек Тукайны ягъга биргезеп әйе. Әлбәттә кушмый. Аны эшләми, бер кешенең башына эшләми бу. Әлбәттә. Татар сәнгате. Әтигенең башы әллә инде бит аның. Аның башына эшләрсә сөя. Аның моңа юк бит, ул барга кит аның тегендә.
Mahmut abi, менә bu kitap çıktı bit инде 70-нче елда. Әйе. Хәзер инде безнең 47-48 ел гомер үтте. 50 ел дияргә була, ярты гасыр. Сез менә монда татар музыкасына бер юнәлеш биргәнсез. Концепция. Бу концептуально. Сәйдәш Фәрит Яруллин һәм шуннан соң татар музыкасы шушыңардан атлап үсәргә тиеш була. Менә бүгенге көндә име? Ул да. Һәм башкалар Мин бит теге сызып атмыйм. Жигановны да. Жиганың да урыны бар. Анда аларның да урыны бар. Исмаил Шамсетдинов да барсын. Әле Шамсетдинов язганы я. Әйе, минем турыда 40 кына юл язылган, харап булган. Әле кырда әле бармактан суырып алган 40 юл. Нәрсә дип языйм мен аның турында? Mahmut abi, менә 50 ел үткәч, хәзер күз салсак, татар музыкасы сезнеңчә дөрес юлдан бардымы? Катастрофа. Катастрофаның сәбәбе такай нидән килә? Безнең бар иде, минем әле күз алдымда, менә бүген күз алдымда 50 ел үтте. Ректор Тбилисской консерватории, как у вас класс Ясина дей. Иң талантлы, иң олдый, он же новорожденный, природой присужденный быть педагогом дей. Рөстәм Яхинна. Яхинна. Таныйлар аның талантын, Ана. миллилеген таныйлар. Аның сөйлеп, синең дуслар кайберсә, аны якын киләләр. 40 ел өсте җирдә яшин. Син дә санкы булак булыр я. Әйе. Бәгърем. Яшин. Кабатланмас шәхес. Ул бердән-бер шын мәгънәсендә югары белемле композитор. Пианист. Bütün баскычларын рәсми рәвештә тәмамлаган. Аларның калганның берсендә дипломы юк бит. Жигановның юк, Фәриттең юк, само собой. Фәйзинең даже начальное образование юк. Ну, Музафаровлар анда. Музафаров шын образованный. Ике факультетта бетерде. Әнвәр Бакиров. Алар инде бу безнең шәхсият. Mahmut abi, менә шушы чорда бит әле татар музыкасында соңыннан Казакстан музыкасын күтәргән Латиф Хамиди була. Менә бу инде Латиф Хамиди минем йөрәк авыруы. Сез таныш идегезме аның белән? Ничек кенә? Укымаган бу минем китапны. Җаным. Мин укыдым, минем әйттерәсем килә сезнең. Тамашачыларга әйттерәсем килә. Латиф Хамиди минем иң якын дустым, иң якын. Ул тоже шын мәгънәсендә бүтән баскычларны үткән композитор, яшин шикелле. Бик скромный шикелле. Шükür. Тинак. Итәгатьле. Ул теге бер хатта яза Жиганов, минем үземә дә эш җитми дип Казанда яза. Бу хат, бу официальный бар. Якын китермиләр. Ул үлгәнче омтылды Казанга кайтырга.
Мин аның белән съездга барган сайын монда фото күрсең әле бер үскәч. Мин сиңа сатырым бер кичүкләр. Анда күрсең Латиф Хамиди белән без бергә утырабыз. Ул үләр алдыннан миннән сорады. Мин кайтасым килә Казанга ди. Мин килдем, кайттым Казанга. Сөйләштем Валиев белән, Валиев сөйләшкән Табиев белән. Табиев Жиганов накрутил, это политическая ошибка была. Имеш Казакка Абайны язган кеше, Казакка беренче композитор булып ниткән кешене без үзләштерәбез булып чыга. Монда да нинди кайбер нинди кабахатлык. Гимнын язган кеше, Казакка. Гимнны язган кеше. Татар кешесе яза, безнең Латиф Хамидиевез яза. Син молодец. Кайтармыйлар моны. Кайтармыйлар инде. Кайтартмыйлар. Ишунда ул. Менә Хамиди белән шулай булды. Хамиди турында мин махсус яздым анда. Килсәк, ул гади татар авылында туып, соңрак эшче гаиләсендә үсеп, профессиональ музыкант булып киткән. Шушы серле ва илаһи музыка дөньясының иң югары катлаулы баскычларына ирешкән бердән-бер композитор, дирижер, музыкант башкаручы, фольклорчы һәм педагог галим. Талантның Ходай Тәгалә һәм табигать үзе биргән. Казах композиторлары, галимнәр исә аны тирән ихтирам белән үз итеп Латәкә дип йөртәләр иде. Музыка сәнгатенең төрле тармакларында ул үз йөзен булдырды. Илаһи зур уңышларга һәм чын профессиональлек дәрәҗәсенә иреште. Шул ук вакытта миллилекне саклап калу белән бер рәттән татар, казах горыф-гадәтләрен дөнья күләм профессиональ сәнгать дәрәҗәсенә күтәрде. Бу ифрат дәрәҗәдә әһәмиятле иҗади вакыйга иде. Латиф Хамиди профессиональ сәнгатькә юл ачты. Ул аның гүзәл үрнәкләрен күрсәтеп бирде. Иҗаты белән бөтен илгә һәм дөньяга казах, татар моңнарын танытты. Мин беренче нәүбәттә аның Сабит Ноканов сүзләренә язган казах вальсын, вальс рухында иҗат ителгән, чын мәгънәсендә мәшһүр әсәре атаклы Былбылын күздә тотам. Әлбәттә, иң беренче булып Мәскәүнең зур опера театрында яңгыраган Абай операсын һәм Казакстан гимнын әйтергә кирәк. Муса Җәлил композиторның бик якын дусты, фикердәше, иҗатташы булуында искә төшерү мөһим. 1922 елда ул Җәлил сүзләренә беренче вальсын яза һәм соңыннан аларның 10дән артык уртак әсәрләре туа. Латиф Хамиди, шулай ук Әхмәт Ерекәй, Шәйхи Маннур шигырьләренә көйләр яза. Бик кызганыч, аның татар музыкасына керткән өлеше бездә лә бөтенләй диярлек өйрәнелмәгән. Композитор турында 2-3 кичкенә китапны искә алмасаң, аның тормышы ва иҗаты турында җитди әсәр юк. Бу безнең гафу ителмәслек зур кимчелегебез. Инде мәшһүр шәхеснең иҗатына күз салсак, аның күп кырлы ва мул булуына, чын мәгънәсендә югары профессиональлеге белән халыкчанлыгына шаккатасың. Ул беренче классик казах операсы, шулай ук бехисап уен кораллары, хор өчен әсәрләр, җырлар, фәнни методик хезмәтләр, фольклор буенча тикшенүләр авторы. Композиторның профессиональ осталыгын исбатлаучы кино музыкасы өлкәсендә дә беренче булып юлны Латиф Хамиди ярды. Педагог буларак ул Газиз Дугашев, Фуат Мансуров кебек күренекле дирижерлар, композиторлар, төрле уен коралларында оста уйнаучы музыкантлар тәрбияләгән шәхес. Үзе чын һөнәрмәнд дәрәҗәсендә фортепиано, скрипка, мандолина, думбра кебек һәм башка уен коралларында искитмәле матур итеп уйнаучы иде. Мондый олы, пәһлевандай зур гәүдәле булмаса да, күп кырлы талант әһле Казанга бик кирәк иде. Ләкин ни кызганыч, ул безгә насыйп булмады. Казан аны
үз кычагына сыйдырмады. Латиф Хамидигә мондый гыйлем, талант каян килгән дигән сорау туа. Әлбәттә, ул моңа тумыштан бирелгән өзлексез омтылышы, үзеннән бер кайчан да канәгать булмавы, тырышлыгы белән ирешкән. Халык моңнарына мәхәббәт һәм тугрылык аңа ана сөте белән кергән. Композиторга итәгатьлек, хезмәт сыю, тырышлык кебек сыйфатлар туган халкыннан, төбәгеннән, авылыннан һәм ата-анасыннан күчкән. Гаилә язмышы яшь Латифны ил буйлап гиздерә. Ләкин иң мөһиме, киләчәгенә зур йогынты ясаучы 4-7 яшьлек балалык чоры аның туган төбәгендә уза. Тагын бер сорауга җавап бирү зарур. Мондый югары музыка серләрен аңлау, алардан оста файдалану каян килгән? Ул катлаулы чорда, катлаулы шартларда яшәсә дә, тулы, күп кырлы белем алуга иреште. Балалар музыка мәктәбе, Мәскәүнең 1-нче музыка техникумы, Ташкентта Татар мәгариф институты, Мәскәү консерваториясендә Татар опера студиясе, менә булар Латиф Хамиди узган баскычлар. Аның остазлары 20-нче, 40-нчы елларда ил, хәтта дөнья күләм иң атаклы абруйлы профессорлар Болеслав Яворский, Генрих Литинский, Арнольд Альшванг. Ул берсеннән берсе олы шәхесләр белән аралаша. Булар Затаевич, Ерзакович, Жибанов, Мақанов, Жәлил, Ауызов. Бик тә кызганыч. Бездә мондый күп кырлы белемле, талантлы шәхес Казанда һәр вакыт җитмәде. Татарлардан Казан консерваториясендә композиторлар тәрбияләүче, алар турында кайгыртучы, укытучы булмады. Иманым камил. Латиф Хамиди Казанда яшәсә һәм эшләсә, укыткан булса, милли сәнгатебез һич шиксез тагын да югарырак дәрәҗәгә ирешкән булыр иде. Бу җитди проблема мине гомерем буе борчыды. Мәскәүдә Бөтен союз композиторлар кырылтайында мин һәр вакыт аның белән аралаштым. Алматада 1972 елны фатирында аңардан шактый күләмле аудио интервью алдым. Кыскача гына әйткәндә, Татарстан композиторлары җитәкчесе аннан көнләшеп, аның никадәр зур белемгә һәм талантка ия икәнен белеп, Казанга кайтармас өчен бик күп астыртын чаралар күргән. Латиф Хамидигә бер җавап хатында Татарстан композиторлары оешмасы хуҗасы «Монда минем үземә дә эш җитми» дип язган. Хәтта инде олыгайгач та, пенсиягә чыккач та Латиф аганың туган иленә кайту теләге сүнмәде. Соңгы елларда миңа шул теләген үз җирендә, үз туфрагында буласы килүен белдерде. Соңыннан белүемчә, бу теләген ул башка иптәшләргә дә әйткән икән. Латиф ага белән соңгы очрашуым аның фатирында булды. Ул вакытта мин Татарстан композиторлары берлегенең парторгы идем әле. Латиф аганы үз иленә кайтару чараларын күрергә тырыштым һәм мәсьәләне ачыклагач хәбәр итәргә вәгъдә бирдем. Бу мәсьәлә буенча обкомга кирдем. Күрәсең, анда композиторлар оешмасы җитәкчесе белән сөйләшү булган. Ул обком вәкилләрен композиторны кайтарсак, сәяси хата булыр дип күндергән. Мин мондый җавапны Хамидигә ирештерә алмадым. Бик авыр хәбәр бит. Латиф ага соңгы көннәренә кадәр өмет белән яшәгәндер. Шуннан соң миңа аның белән очрашу насыйп булмады. Латиф агага Алматада барлык музыкантлар, язучылар, артистлар тарафыннан олы хөрмәт иде. Ул якын дусты академик Ерзакович һәм башка казах композиторлары белән Казакстан партия үзәк комитетының 1-нче секретаре йорты янында яшәде. Республиканың бик күп мактаулы билге бүләкләренә лаек булды. Шуларга да карамастан үз туган илен сагынды. Дөресен әйткәндә,
Казаклар арасында да аңа кырын караучылары юк түгел иде. Һич шиксез, Казакстан аның истәлегенә тиешле чаралар күрер, исеме анда мәңге сакланыр. Ләкин без дә татар халкының олы шәхесе, мәшһүр композитор исемен мәңгеләштерергә тиешбез. Казакстанда татар милләтеннән бик абруйлы шәхесләребез бар. Латиф ага һәм алар тугандаш халыкларыбызның уртак байлыгы һәм безнең дуслык билгесе. Композиторның тормышын, иҗатын җентекләп өйрәнү, мәңгеләштерү безнең изге бурычыбыз. Мәхмүт абый, менә шулай иттереп, сезнең концепциядан бик зур тайпылыш булды татар музыкасында. Менә нинди булырга мөмкин ди? Нәрсә булды Тайпылыш татар нәдән музыкасы? килеп чыкты, кайдан? Минем видение бит бу кешеләр барсы да, алар шын композиторлар. Һәм алар иҗат иттеләр барсы да. Иҗат иттеләр, алар яшәделәр. Аларны кумадылар, кысмадылар. Ә бит бүген катастрофа, менә кайсы мизгелдә килеп чыкты ул Бу катастрофа? мизгел Шушы түгел, җимерелү. бу чөнки композиторны тудырып булмый бер атнада. Бер айда да, бер елда да. Ул махсус әзерләнергә тиеш еллар буе. Булдымы соң? Талантлы кешеләр. Талантлы кешеләр булса да бит син барсын күрә алмыйсың. Алар булды бит, Мәхмүт абый. Әлбәттә булды. Аларны әзерләргә Алардан Кишләр әзерләп иде. буладыр я. Без үзебезне консерватория. Яхин бит менә син куймадың монда. Яхинны да алып атты. Фасил Әхмәтов булды. Фасил Әхмәтов, инде ул дөресен әйткәндә, ул минем аның нидә ата-аналарына белән мин бик әйбәт, үзен дә бик ихтирам иттем, бик талантлы малай. Ул мөмкин кадәр эшләде, ул консерватория тәмамлады, ул симфония язды. Алар менә Еникеев тагын бар янда, иң талантлы. Еникеев. Нинди фигура бездә? Ул иң югары дәрәҗәдә, иң профессионал высшего класса. Бар инде зәк, бу бит күренми. Мәхмүт абый, бүген дә Ринат абый исән. Исән сау. Аны бер шәтеп булмый инде. Не востребованный. Хәзер инде бер шәт алмыйсың. Шулай да инде. Вакыт узган. Вакытында куллана алмадык. Уйларга кирәк. Вакытында нит алмадык. Бер сорау сезгә. Менә вакытында сез тупиктан ничек чыгарга дигән мәкалә яздыгыз да. Хәзер шуның нәтиҗәсе шул вакытта. Хәзер менә бүгенге барган хәятта, менә бу бүгенге заманда тупиктан чыгып буламы? Менә шундыйрак нәрсә. Ничек күрәсез да булса? Бик авыр мәсьәлә. Бик авыр, чөнки ничә еллар узган. Композитор дигән кешенең һөнәре вообще бетте хәзер. Ләсәкем композитор хәзер. Ләсәк. Бала, композитор булу өчен бит аның анда нинди баскычлар узырга тиеш, нинди мәгълүматлар булырга тиеш, нинди эрудиция булырга тиеш, нинди рухи эрудиция булырга тиеш. Татарның рухын бетерү өчен эшләнгән ул. Ул теге ана нидә, аны кайчында аны курка булсын. Аны безнең җирдә клан, берсе туган, берсе хатынның туганы, хатынның нидә битемне утыралар бит. Алардан нәрсә булсын душманалар, алар татар милләтенең душманалар. Мәхмүт абый, белеп эшләделәрме моны алар? Или белмичеме? Белмиче, акчага нитепме? Алданыпмы? Күбрәк анда уйлаучылар да булган. Чөнки теге композитор ник алып алар? Теге җегетне. Алып аттылар бит, кемдер башына килгән, аны әле республикада түгел итеп куйдылар. Кемне ул? Хәзер мин аны кыяфәтен хәтерлим. Кем сез беләсезме кем турында сүз барган? Кыяфәт дигәндә, менә син тагын бер программа. Татар театрын алып баручылар татарча сөйләшмиләр. Татар театрын сөйләшү фақат урыс телендә бара. Бүген İlkleniyorlar falanlar, Allah tutarsa da rətlab bilmirlər. Obraz degen bir sözünü kırttınız tatar tilinde. Obraz ol şokuna takan nəsə bit o. Obraz. Әйе, falan obraz. Dırız, iyi. Bu turda min bitindiğin şey yıl yazıp biləm.
Мында сен оқығаның жоқ. Оқығаш бір жасарсақ нәтиже. Иншалла. Махмут يا абый, من يا خالنا صافيت خلال على الإيمان كلمة لا إله محمد رسول الله Керек болса давам ете аламын. Махмут абый, бұл аларның наданлыкларынан келдіме? Бұл наданлық былай яшар үшін, Әллә бүтін үшін умыры қолда тұтар үшін ішленген. милләтне бетереп бит алар яши алмыйлар. Яшилар бит. Аларға керек ме бит ол? Аларға сәнға рухи яқтан милләт сынып бара бит. Аларға керек. Керек ми? Керек ми аларға бәбием. Рух сына, халықның рухы булмагач. Рух теге мәшкә барып кына булмый ул. Аның мәшкә мәгънәсендә белергә кирәк. Минем әнинең бер сандык бу ислам китаплары бар я. Ул бер галимдә дә юк бу. Ул бик дидик шеде. Мине өйрәтте гарәп ниләргә малай чактан язадыр, мукыдыр мин гарәпчә. Мәгънәсен бил аңламасам да. Бүгін келіп жеттік шушындай міне сұрау болды мында. Бүгін міне шығып боламын бұл халден дейіп. Әйтем тағын қабатлайым. Бик ауыр. Үрияңадан бүтін кадрларыны сібір батып, яңаларыны қойырға келек. Тоттыларды бит специально жығаны білән сөйлешіп қойдылар тігінейіне. Ол бит пианинді да мені білдіретлеп, органисына. кім турында? Арғанда отыра, битінде ректор. Консерватория турында. Ол фортепианда аны ойнау енді айтайын. Консерватория. Шуна қойдылар ректор, ар керек мейді, керекмеген кішіне. Теге міне кеше бик дұрыс айтты бір жігіт, сенің таныш. Тамырларын кестілер, композиторларын, тамырларын біттірділер. Тамыры ол яшын иді. Шулық не иді, әлі сендеге бәттілатыған бар олында Хамиди, міне аларын яқын кетірмеділер. Бұл орыс ойлап шығарған деп айта алмайм. Міне теге портретін алып береді, Силем әлі бұл бек, әлі теге шулғына. Ұстазларсыз қалдырдылар, Шабит Махмут абай. Ұстазларсыз қалдырдылар. Бұл портретті біздің... Міне бұл меңа нешек болды хал. Койбышевта госпитальдан соң сәлеметтігін түзеттен Ярулин қалдырып боладыр үйде керек документ, ол 40 жылдан бері ол член союзы композиторов. Шуны 2 атна ярым кіттілер документ. Теге неде тұрды квартирында даже күтіп тұрдылар. Күттілер де бірінші болмағаш документіні жібермей, анда 2 кіші, бірсі тегенде ішлеген кішейінде музыкальное образование жоқ, но юридический бар. И жеганы алар барсымда былай. Ол битаны хатта бір класс музыка болмағаш, ол да бит председатель госкомиссии қойды бір заман жеганы. Кімні? Yine, Feyzine. Şöyle Feyzine. Mına kimler? Bu bana tuttu da, bu Litinski. Litinski. Benim ustaz. İyi. O onun derecesi metre yarım olanda. Orada kavastı da, bana aldı da, bana tuttu da, bu şegali. İyi. Барып шықмады деді, мен берді ол көп сөзлетті көледі. Міне бұл Фәритіні башына жеткәш тегілер. Мен апшырды бұл исторический документ бұл. Мен мұна бүтін жерде жазам, менің пианинда тұра бұл. Мұнда Ахмет Фәйзи, Ахмет Фәйзи,
Фәрит Яруллин, Фәрит Яруллин, Җиһанов, и аларның Җәүдәт остазы. Фәйзи. Бу минем остаз. Бу Литинский. Сез Фәрит Яруллин белән бер стасында укыган инде, бер укытучы шәкертләре. Әйе. Ну, мин соңарак укыдым. Менә бу документ, это бу калырга тиеш бу. Аны үз кулы белән тапшырды миңа Литинский. Шуннан соң булай тизде дә кайтып киттем, мин кайтып киттем. Шулай итеп табылыштык. Ике атнадан бай вафат була Фәрит Яруллин. Алып китәләр инде шунда сугышка җибәрәләр инде. Ә мөмкин иде алып калырга, шулай бит инде. Мөмкин иде түгел, шулай булырга тиеш. Тырыштылар. Аның бит документы союзларда бит закон чыкты. Аларны бұрын. Җибәрмәскә. Менә специально шулай итеп калдырып, калган булса ул нәрсәләр эшләде. Ниләр генә язмаган булыр иде. Менә бу күпме хезмәт иткән булыр иде. Тырышын, рухи киләчәген тамырдан чабу. Тамырынан. Аны тамырынан чабу дип әйттем, впрочем, тегедей. Сәйдәш Гарифуллин. Әйе. Тамырын чаптылар. Чаптылар. халык җырлары, evet. Менә шуларны күп өлкәләрдән җыйган, төрле татарлардан, төрле төбәкләрдән. Менә бүгенге көндә сезнең җырларыгызны җырлаучылар бармы? Менә кемнәрнең исемнәрен атап китәрегез? Ул мине кызыксындырмый, чөнки ул минем төп мәсьәлә түгел. Минем төп мәсьәлә табу. Җырларны. Табып чыгару. Мәсәлән, Олы елның тузаны. Итте бит ул теге горкида. Шатырлар. Үзе бер тарих бит ул. Аны мин яздым лишә. Ул Казаннан бит теге урыслар
әлі өліп бітмеген балалар деген суда түбіне түсіріп десіп платтырып қойған уақытта міне Чапорникида татарлар өліп қала. Бұл ауылда бітті қазір. Андай тарихлар көп, ол мен бір үзімін әшлей алмайым, анда целый институт сөрге тейші фольклора. Mahmut abay, mene jidığız, halıq jırlarını jidığız, türlü tübeklerdə buldığız, değil mi? Mene siz de indi şunday gımum güzelliysiniz, halıq jırları turunda. Onda müneccatları da, uzun jırları da, kısa jırları da. O minde bir yapar, birisinde de yok. Birinci, siz en birinci jidığız. Mene şuşularını jığandan soң, sizin başınızga şunday uy keldi mi? En bұрынғы, татарның en bұрынғы жырлары нендей болды екен? Міне бұл мұңланып жырлайтырған, бұл зиләлүкләр, жамалар мекен? Мировой процесс, бүтін дүния процесі бара татар ішіңіне түгел. Бүтін халықларда да ұрыстақ тенденция бар. Бара. Мен de көп ойлаған кіші oldu. Саясат bilen beylidir bu. Білесің, оқып шыққаш, білесің, ағанда yazılan oldu. Bu epokalar bilen beyle, yine epokalar bilen, şırlar bilen. Epoka, anlara o mировой процесс, koy bir illerde biter. Nindigine katlavlı, nindig целый orkestr oruna oynatırgan tege şirse oynatırgan kararlar var. Sen ayттың әлі ол tutar. Anda bir Сауышны зертіп бола, нетіп бола, hatta вибрациялар, балықтарынар бола. Ол халықлар бар әлбәтте. Но мен пенсиямызда татарға әлләнша ойлап керек ме? Образование береге керек. Шулай. Жүлерлеріне қойма төлейттіріп. Тұқайны айыры ол қатыннан. Yarar bizden ayırabız. Hayrat. Nişik meyten başına, kiminin başına aytayım indi da. Hayt içine kirgen şuşun değil, nişik. Bütün tatar karakter. Güler. Nadan biz, Mahmut abi. Nadan. Halk nadan, bilmeyiz bir narsa. Mine men gımır boyu uylayım. Tatarның tege zamandağı, hani tege Altın Urda zamanlarında, ondan da olda, Tatar bitinde ondan da olda yaşayan, indi bilgili, tilimiz bilgili, bundan 3000 yıl ilik indi Tatar tili buluğu bilgili. Ama mine şu zamanlarda, mine Altın Urda zamanlarında nindi jır buldu iken bizden? Olar saklangan mı iken? Bu problema yok mu senin? Benim bilesim kire, Tatar nindi buldu iken? Nindi jır-jırladı iken? Miskin jır-jırlamağandır beti ol. Конечно, bu. Şunday güreş jırlarını jırlağandır. Çünkü atqa minip ışqan betinde ol. Işqan bet, soğuşqa kirgen beti ol. Kımel ol var, batollar şekilde jırıp тұрған болған. Nişiginde ol jılap qına oturmağan betinde xalıq. Şuna göre bugün nende bolırga tiyir. Bugün bizden jırlar nende bolırga tiyir. Yarar jırladı, jırlarlarını... Jırlar тұрмай, ғумumi культура. Tatar hazır ortqa şekilde bir-iki qo'sar yüksek ortqa. Bu xiyanet bilen cinayetning ayırmasını bilesinmi? Xiyanet qo'rqinchroqdir menga qolsa. Ili ikisi de bir alar. Xiyanet etiyor satılı. İkisi de birdir menga. Birisi предательство. İyi. İkisi de var. Ben okup kararım. İyi. Yani o yapısında okumadım. Mahmut abi, bu kitap pek zor oku esbabı. Bizge bu miras bu bizge. Miras bolğaç benim anda satırga bir onu exemplar yata. Gerek kişiler alsın. Yaxşı. Allah bilsa. Var mı sıralar? Men nechikdir bir natija kibib narsa tugalli olsam, ömür boyu siz jilga qarshi bo'ldingiz. Bardingiz. Ayba. Mana shuning natijalarini biz davom ettirayapmiz deb o'ylayman men. Mana bugungi kunda nechik bo'lsa da tirishirda narsadir ishlarga, qiymillarga, so'z aytirga, qo'rqmasga, baribir. Kimdan qo'rqirga? Kimdan qo'rqir kishi? Bu qo'rqir kishi anda yo'q anda yigitlar
Надандан ишәтеп сәнә. Сеп асасымын yani. Анан менә татар теле дигән әйберләр музыканы укытканда да, фольклорны бигрәк тә укытканда. Бит не случайно графикадан башладым, графика. Татар телендә. Бездә бит татарча бер нәрсә юк менә. Монда укый башласаң татар сүзләре чыкмый бит. Сез аксакал булганда әйбәт менә графика кертә. Латин графикасы. Каршы чыктылар бит. Латин графикасы. Татарлар чыкты. Татарлар чыкты. Үзләренең карьерасы өчен. Берничә язучыны Мәхмүт абый, сіз бізге шундый зур мәгълүмат бирдегез. Біз китабыгызга да язылган ул. Біз сезне беләбез дә, хөрмәт итәбез. Һәм шушы юлда көрәшче белән әләм булдыгыз. Байрак тотып бардыгыз безнең алдан. Шуңа күрә менә biz теге татар милли сәнгатенең музыка сәнгате өчен, гомумән сәнгате өчен борчылучылар, без шул юлда хәрәкәт итүчеләр һәм сезгә biz үзебезнең улы рәхмәтләребезне белдерәбез. Biz бик беләбез, бик аңлыйбыз сезнең йөрәгегезнең ничек авыртканын, бу милләтнең киләчәге өчен ничек авыртканын. Сез инде бу китапта bütün нәрсәләргә җавап бирдегез. Бөтенесенә җавап бирдегез. Шуңа күрә иншалла бу китапны укып чыккан кеше консерватория бетермәсә дә була дип мин уйлыйм. Музыка грамотасын гына алса, шушыңа өстәп консерватория кирәкми анда. Консерваторияда кирәкми. Шуңа күрә музыка грамотасын гына алсыннар, нидә консерваторда һәм менә шу китапны укысыннар. Шуңа күрә менә бу китаплар, менә бу халык җырлары, менә бу китапларыгыз, булар өстәлдә безнең тора торган бүгенге көндә моның әле 100-е әле 1000-е әле язылмаган, халыкка барып җитмәгән әле менә бу китаплар белән эшлисе безнең эшләребез әле бик күп, җырчыларыбыз әле булар белән эшләрләр иншалла, Ходай насыйп итсен. Сез Мәхмүт абый, күңелегез тыныч булсын. Барыбер без алга барабыз. Барыбер милләт яши. Милләт үзенең халык җырларында, моңында, кыйбласында ул югалтмаячак. Телен дә югалтмаячак, динен дә югалтмаячак. Гореф-гадәтләрендә менә сез әйткәнчә, тел, гореф-гадәт, дин, музыка, моң, бөтенесе бергә, алар бергә, менә бергә бер йодрык. Менә шул бер йодрыкка кинәлеп, халык барыдыр моны саклаячак.